Мәсәлән, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап үзләренең яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә, яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм маршрут буенча бергә үтәбез. Минем турында идеаль кешеләр юк. Мин шул ук Тимур, андый тәкъдим булгач, аны уйларга да кирәк түгел. Мин рәисебезгә ышанам. Монда берни дә культ юк. Рәхәтләнеп эшләргә дә эшләргә. Тормыш фәлсәфәгез нәрсәдә? Мәхәббәттә. Алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе, яшьләр эшләре буенча экс-министр һәм гомерлек активист һәм лидер. Тимур абый Сулейманов исәнмесез? Минем турында. Сез беренче карап торышка гел яхшы кәефтә, энергия ташып тора. Бу чыннан да шулаймы, яисә безгә генә шулай күренәме? Чыннан да шулай. Тик әйтәләр бит, исеме җисеменә туры килергә тиеш. Сәләттә эшләгәндә дә, министрлыкта да, менә хәзер алдынгылар хәрәкәтендә дә, гел хәрәкәттә булгач, әлбәттә, ничектер үзеңне шулай һәрвакыт хис итәсең дә. Үз юлыңны гел белеп торсаң, тойсаң, максатыңны белсәң, ул сиңа гел көч биреп тора. Ни өчен бүген миңа шунда иртән торырга кирәк? Аны белеп торсаң, ничектер өстәмә көч килә. Кичендә өйгә кайтасың, ләкин канәгать. Әйе, бераз арсаң да барыбер, монда балалар да көч бирә бит. Гаилә көч бирә. Шуңа күрә миңа калса гел елмаеп, әйбәт кәефтә яшәп була кирәк тә. Тимур абый, безнең беренче ноктабыз без Островский урамында һәм бу алдынгылар хәрәкәтенең төп бинасы. Әйе, бу безнең йортыбыз, алдынгылар хәрәкәтенең йорты. Шунда безнең командабыз урнашкан, әмма дә ләкин ул бер бинада гына түгел, безнең һәрбер районда район муниципаль командабыз бар. Һәрбер мәктәптә безнең бар алдынгылар клубы командасы. Кайда балалар, шунда алдынгылар хәрәкәте. Әмма дә ләкин әлбәттә менә төп йортыбыз шул. Алдынгылар хәрәкәте оешмасы йорты. Островский урамында урнашкан 11-нче йортта Россия балалар һәм яшьләр оешмасының алдынгылар хәрәкәте йорты урнашкан. Моңарча әлеге бинада республикабызның сәламәтлек саклау министрлыгы урнашса, хәзер исә Татарстаныбызның сәләтле яшьләре иҗат итә. Бинаның тарихына күз салсак, элек биредә Клячкин хастаханәсе урын алып торган. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай 111 ел элек үзенең соңгы көннәрен монда үткәргән. Сезнең тамырларыгыз бик көчле дип беләм. Сезнең әнигез ягыннан бабагыз уйлап табучы булган. Әйе, конструктор. Әйе. Әтигезнең дә казанышлары бик зур. Моның инде иң зурысы сәләт оешмасыдыр. Һәм сез дә ничектер шул юлны дәвам итәсез кебек. Минемчә бөтенесе гаиләдән килә. Гаиләдә булган сөйләшүләр, әти-әни үрнәге, әти-әнинең дуслары, аннары үскән сайын яңа кешеләр, яңа тәҗрибә әлбәттә бер күпме тәэсир итә. Ләкин һәрвакыт без гаиләдән, тамырлардан бер кая да ерак китә алмабыздыр дип уйлыйм. Чөнки арыслан баласы ул арыслан була, шулай бит. Бөркет баласы бөркет, песи баласы песи. Шуңа күрә менә төп сыйфатлар гаиләдән. Әмма дә ләкин үзең туплаган тәҗрибәң аша, авырлыклар аша син үз потенциалыңны, сәләтләреңне үстерә аласың. Менә бу юлны сайлаганда бу ничектер теге әти-әни сүзе булдымы, яисә сез инде менә аларның үрнәген күреп, менә бу активист юлын сайларга булдыгызмы? Мин активист юлын сайламадым. Үземне активист дип санамыйм. Теге тормышка карата
актив карашым бар. Һәм андый кешеләр күп, шактый. Ничектер сәләттә кичкенәдән булгач, янында бик күп зур сәләткә ия кешеләр булды. Мин бик бәхетле кеше, чөнки янымда бүген дә бик күп укытучылар, кемнән мин үзем үрнәк алам. Шуңа күрә менә аларга омтылып, үзем дә үсәм. Шул ук кайын. Әгәр дә күргәнегез бардыр, урманда кайын наратлар арасында үскәндә, хәтта кайын да ничектер үскә таба теге биегрәк үсә. Чөнки мөхите бик мөһим. Сез мәктәптә тирәнтен чит телләр өйрәнәсез. Инглиз телен. Инглиз телен өйрәнәм. 9нчы мәктәптә укыган идем. Һәм анда безнең бик көчле инглиз теле укытучылары булды. Шуңа күрә инглизчә өйрәндем мәктәптә. Һәм институтка инде укырга экономика юнәлеше белән керәсез. Әйе. Ни өчен шундый Башта төшәйкәндә татфакка керергә уйлаган идем. Чөнки сәләттә кичкенәдән сәләттә булгач, янымда әйдәманнарның күбесе алар татфакта укыган студентлар иде. Шуңа күрә менә мин дә үзем әйдәман кебек буласым килә. Алар татфакта укый икән, мин дә шунда керим дигән идем. Аннары 10нчы класста төрле олимпиадаларда катнашкач, төрле юнәлешләрнең тәмен якынрак белеп, менә икътисад юнәлешен сайладым үзем өчен. Шуннан да экономист булырга хыяллана идегезме? Әйе, миңа бик кызык. Бүген дә минем өчен икътисад ул бик кызыклы юнәлеш, бик кызыклы фән. Бүген дә, дөресен әйткәндә, менә алдынгылар хәрәкәте бер яктан, икенче яктан икътисад. Аларның нинди бәйләнеше дигән сорау туарга мөмкин. Бик зур. Бу бит, татарча әйткәндә, человеческий потенциал. Ничек без аны үстерәбез? Нинди мөмкинлекләр без булдырабыз балалар өчен? Чөнки бер яктан ул тәрбия бирү, ә икенче яктан ул кешегә тормышта үз урынын табу мөмкинлеге. Һәм ничек без менә шул оешмаларга ярдәм күрсәтергә тиешбез дәүләт ягыннан. Чөнки алар никадәр көчле, шул кадәр күп балалар да үз-үзен табып, аннары икътисадта да үз урын таба алалар. Шуңа күрә Минем башыма бер дә килмәс иде. Шундый кызыклы параллель. Хәтта менә хәзер диссертация турында уйланып торам да, икътисад Әлеге темага. Әлеге тема ул бик күп кырлы. Һәм без Сәләт йорты янына килеп җиттек. Әйе. Сәләт йорты. Сәләт яшьләр үзәк дәүләт оешмасының йорты Казаныбызның иң кызу урыннарының берсе. Чөнки әлеге йорт һәрвакыт сәләтле балалар белән тулы. Элегрәк әлеге бина Шамов йорты дип аталган. Чөнки 1908 елда биредә күренекле Казан иганәчесе беренче гильдия сәүдәгәре Яков Шамов яшәгән. Сәләт сезнең тормышыгызда бик зур роль уйный. Һәм әтигез сәләтне оештыручы булса да, сез мин барыбер сәләттә катнашыр өчен олимпиадаларда катнаша идем, ниндидер актив тормыш алып бара идем һәм моны аңлый идем дип әйтәсез. Әле дә сөйләштек, сәләт сезгә ничектер теге сәләттә булган кешеләр, шулай ук мотиватор булганнар. Менә тагын сәләт дип ишеткәч, сезнең күңелегездә менә нинди хисләр туа? Бер яктан ул минем янымда булган кешеләр, дусларым. Икенчесе, сәләтнең үз низамәтләре бар, принциплары бар, кагыйдәләре бар, җырлары бар. Һәм әлбәттә, балачактан син шул җырларны җырлагач, шул принципларга таянып яшәгәч, ул сәләтнеке түгел, ул синеке, үзеңнеке була башлый. Һәм сәләт менә синең өчен ул яшәү рәвеше дә, менә минем өчен ул фикерләү рәвеше дә. Әйтик, студентлар лигасында эшләгәндә, әлбәттә, мин сәләт принципларын белеп, аларга таянып, менә шул оешманы үстерә идем. Хәзер алдынгылар хәрәкәте шулай ук без аны каяндыр теге китаптан гына түгел,
безнең үзебезнең Татарстанда үзебезнең бик аутентик тәҗрибәбез бар. Ул сәләт тәҗрибәсе. Сәләт ул без. Үзебез һәр бала, һәр гаилә ул сәләт. Сәләт ул бина түгел, ул сәләт йорты түгел. Әйе, ул бик мөһим урын, идарә итү урыны. Ләкин сәләт ул үзе бер күренеш. Сәләт тә алдынгылар хәрәкәте, аларның охшаш яклары күп. Һәм менә ниндидер уртак проектларда ясыйсыз Менә хәзер алдынгылар сәләтнең биләрдәге 6-нчы сменасы, ул уртак смена булачак, әйе, форум, алдынгылар биләр форум дип атыйбыз без аны. Нәкъ шулай, чөнки алдынгылар хәрәкәте ул аның миссиясе барлык оешмаларны берләштерү, бөтен балаларны, татарча беләме, белмиме, актив булмаган, актив булмасын, спорт белән кызыксынамы, фән беләнме, бөтенесе өчен алдынгылар хәрәкәте туры килергә тиеш. Кайчанда булса, сәләт алдынгылар хәрәкәте эшенә керер дип ничектер инде менә алдынгылар хәрәкәте үз границаларын киңәйтер. Ниндидер менә башка республикабызда булган оешмалар аның эшенә кереп бетер дип куркып сөйләшкән кешеләр дә бар. Чөнки бу беренче яктан яхшы, алар охшаш, икенче яктан бит менә үзегез дә әйттегез, сәләтнең менә кабатланмас үз аутентикасы бар дип. Әлбәттә. Сәләтнең үз юлы, үз миссиясе бар. Менә космосны карыйк. Кояш системасы. Төрле планеталар бар. Җир ул космоста. Космоста. Ләкин монда кешеләр яши. Әгәр дә бу атмосфераны алып ташласак, монда кеше яши алмаячак, шулай бит. Менә алдынгылар хәрәкәте дә ул космос булырга тиеш. Ул планета эченә кергә тиеш түгел. Бу очракта гармония булачак. Димәк, алдынгылар хәрәкәте башка кешелек оешмаларны берләштерсә дә, аларның менә шул русча әйткәндә инде целостностена, ниндидер аутентикасына кагылмаячак, дөресме? Әлбәттә, ярамый тиергә. Менә алдынгылар хәрәкәтенне үстергәндә без табиб теге принципы бар бит, теге не навреди. Менә шул принципка таянып без аны үстерәбез. Бу Кабан күленең яр буе. Кабан күле яр буе. Ни өчен күл шулай атала? Аның Кабан белән бәйләнеше бармы? Аңлатмасы буенча берничә караш бар. Бу урында куе куаклыклар булган. Анда бик күп кыргый кабаннар йөргән. Ерак заманнарда Казан ханлыгы булмаган һәм хәтта татарлар да татарлар дип аталмаган вакытта бу күлдә канкыш яулап алучылар һөҗүменнән соң Соңгы Болгар ханы Кабанбәкнең улы серле рәвештә савыктырылган. Бу версияләрнең кайсысына ышанырга икәнен үзегез хәл итегез. Монда күбрәк йөри идем яшьләр эшләре министрлыгында эшләгәндә. Чөнки ул монда бик якын урнашкан. Теге кайбер киңәшмәләрне аларны кабинетта түгел, аларны менә шулай йөреп үткәрергә тырыша идем. Әйе, хәзер әзрәк, әмма дә ләкин кайчак шул юлдан эшкә алдынгылар хәрәкәтенә дә йөргәлим. Тимур абый, менә яшьләр эшләре министрлыгында эшләү вакытын үзегез искә алдыгыз. Сез узак вакыт эшләмәсәгез дә анда менә әлеге период ничектер бик якты узды кебек. Әйе. Менә әлеге периодны ничек искә аласыз? Бик рәхәтләнеп, бик авыр период минем өчен, чөнки яңа тәҗрибә, дәүләт системасы белән якынрак таныштым. Әйтәләр бит, ике форматта йөзәргә өйрәнеп була. Тренер белән яисә ашык теге диңгезгә кереп шумып, әйе. Менә минем өчен икенче вариант килеп чыкты. Чөнки 2018-дә министрның беренче урынбасары итеп үз эшемне министрлыкта
башлап җибәрдем. Һәм без шул вакытта Дамир Илдус Шифаттахов белән бергә күп кенә яңа проектларны башлап җибәрдек. Дөньяда иң танылган бүгенге көнне проектларның берсе ул минемчә экстрим паркурам. Аннары лагерьлар мәсьәләсе. Без аларны яңаша ремонтлап төзи башладык. Ул бик актуаль, бик мөһим. Өченчесе яңа проектлар, әйтик, милли заманча дигән проект лабораториясе. Ул да минемчә бик актуаль. Чөнки синең үз туган телеңә карата, мәдәниятка карата кызыксыну хисе туыр өчен әлбәттә кирәк бик сыйфатлы һәм заманча форматлар. Шуңа күрә бик шундый кыска булса да 2018-дән 21 елга кадәр мин министрның беренче урынбасары итеп булып эшләдем. 21-дән 23-кә кадәр министр булып, менә хәзер шул ук юлдан барабыз. Чөнки алдынгылар хәрәкәте дә бит ул общественно-государственный. Шуңа күрә монда иҗтимагый ягы да бар, балалар белән эшләү, алар белән аралашу, аларга ярдәм итү, чынлап шундый балалар командаларын туплау. Икенче яктан әлбәттә ул государственный дәүләт системасы. Чөнки тәрбия эше белән бер министрлык кына түгел, бөтен министрлыклар алар шул юнәлешкә шулай шул юнәлештә үз ролен уйный. Сезне инде яңа вазифага куйганда, менә шул алдынгылар хәрәкәтенә күчергәндә, бу сезнең өчен ничек булды? Менә киресенчә ничектер понижение кебек хис итмәдегезме? Бу бит әле ачылып килүче генә хәрәкәт иде ул вакытта. Без хәзер күрәбез, ул республикада булган бөтен баланы диярлек үзенә туплады. Ул вакытта сез министр һәм сезне яңа әле эшли башламаганда хәрәкәткә куялар. Андый тәкъдим булгач, аны уйларга да кирәк түгел. Мин рәисебезгә ышанам. Ул шулай әйбәтрәк дип саный икән. Димәк, шул юнәлештән барабыз. Барыбер командабыз бер. Менә кайсы урында җитәкче син файдалырак дип саный икән, син рәхмәт әйтеп, менә шул юнәлештән үзеңне күрсәтергә тиешсең дип уйлыйм. Ул барыбер бер команда, бер капитан һәм без һәрберебез үз тарафтан көч биреп Татарстанны үстерергә тиешбез дип саныйм. Шуңа күрә шикләнүләрегез булмады. Юк, бернинди шикләнү булырга да мөмкин түгел. Мин башта үзем хәрәкәтне ничек күрүм турында Рөстәм Нургалиевичка сөйләгән идем. Әмма дә ләкин мин аны шундый зур иттереп башта күрми дә идем үзем. Рөстәм Нургалиевич белән сөйләшкәннән соң, аның потенциалын күрсәткәннән соң, 10-15 елдан нинди нәтиҗәгә килергә мөмкинлеге турында аны күрсәткәннән соң, әлбәттә шул эшкә җиң сызганып, бу җәйдә без 50 смена оештырабыз. 17 000 бала катнаша безнең сменаларда. Димәк, аның кирәге бар бер яктан. Димәк, балаларга ул кирәк. Икенчедән, димәк, балалар безгә ышана. Без бөтен районнарына йөреп чыгып, презентация ясап, балаларны чакырдык катнашып карарга дип. Теге ул мәҗбүри булырга тиеш түгел. Тәкъдим иттек. Һәм әлбәттә, балалар бер катнашкач, аннары үз дусларына сөйли башлый. Алар бик тиз аралаша. Бүгенге заманда ул икенче төрле. Социаль челтәрләр аша. Әлбәттә, менә шулай белеп, менә яңадан яңа балалар килеп катнашалар. Тимур абый, әзрәк гаиләгез турында да сөйләшеп алыйк. Менә әйтәм бит, беренче карашка сеңгел яхшы кәйф. Сез балалар эчендә, балалар күзендә дә ниндидер шундый идеаль фигура. Гаиләдә дә ниндидер шундый идеаль образ. Идеаль кешеләр юк. Шын тормышта сез нинди әти? Ансын балалардан сорарга кирәк. Гел өйгә ашыга торган әти. Ләкин
күбрәк эштә булган әти. Балалар белән булганда әлбәттә рәхәтләнәм, уйнарга яратам, велосипедта йөрергә яратам. Гомумән, бу минем өчен иң зур ял гаилә белән бергә булу. Бер әйбер ул әйткән сүзең, икенче әйбер үзең нинди, менә балалар да сиңа карап, балалар тәрбия ала. Әгәр дә шуны эшләмә дип әйтеп торсаң, үзең киресенчә үзеңне тотсаң, бер нәрсә дә килеп чыкмый, чөнки сүзнең кыйммәте юкка чыга димәк. Уен аша, әгәр дә бер-берсенә карата алар ничектер бераз рәнҗетеп алсалар, әлбәттә менә шулай берне туктатам шул ук моментта. Чөнки без менә минем хатыным белән балаларны гел дус булырга өйрәтәбез. Чөнки алар команда, алар бергә, бердәм булырга тиеш. Алар өчәү безнең һәм айруча абыйларына әйтәбез, син менә кызларны кара дип, син бит олы абый. Ничектер җаваплылык тәрбияләргә тырышабыз. Уянгач үз артыңнан кроватны матур итеп калдыр. Тешләреңне чистартырга онытма. Так матур булырга тырыш. Тышкы яктан да, ички яктан да. Исәмесез сау булыгыз дип әйтергә кирәк. Менә лифтка керәбез икән, кешеләрне күрәсең икән, менә исәмесез дип әйтегез дип әйтәбез. Күбрәк татарча сөйләшәбез алар белән. Чөнки өйдә татар теле булмаса, әлбәттә, аннары бик авыр татарча өйрәнергә. Миңа калса, бөтен гаиләләрдә шулайдыр. Безне шулай тәрбияләде безнең әти-әни. Сезнең хатыныгыз белән танышу тарихы да бик кызыклы дип ишеткәнем бар. Мәктәптә таныштык, без бергә укыдык. Мин А классында, ул В классында. Менә ничектер 10-нчы класста яңа ел дискотекасы вакытында бийдек, якыннан таныштык. Менә шуннан бергә инде. Әлдә бергә. Искиткеч мәктәп елларыннан. Әйе. Менә 20 ел була. Субханалла. Әйдә, дәвам итик. Тимур абый, без Идел яшьләр үзәгендә Әйе. һәм монда әлеге моментта смена бара һәм шуның белән бәйле без әлеге урынга килдек тә. Идел яшьләр үзәге. Идел яшьләр үзәге Нора урманы эчендә урнашкан ял итү һәм сәламәтләнү базасы. Биредә уңайлы бүлмәләр, спорт мәйданчыгы, бассейн, кички чаралар залы бар. Ел дәвамында әлеге кунакханәдә күп кенә фестивальләр үтә. Төрле проектлар һәм аланнар үз эшен алып бара. Кыскасы, яшьләр үзәге бер дә тик тормый. Сезнең әле генә балалар белән очрашу булды һәм мин һәрвакыттагыча сокланып карап тордым, чөнки сез ничектер балалар белән, яшьләр белән бер дулкында була беләсез. Менә шул ук аниме фестивальләр. Аннары сез диджей сет белән чыкканыгыз бар. Менә шундый нәкъ менә кирәкле нокталарга басу. Бу ничектер махсус эшләнәме, яисә сезгә чыннан да менә яшьләргә кызыклы булган әйбер сезгә дә кызыклымы? Без бит бүлмибез, менә мин бүлмим, бүлеп тормыйм. Бу хәзер эш, менә бу хобби. Балалар белән бер дулкында, чөнки чыннан да бер дулкында, аның өчен ниндидер махсус приемник кирәк тә түгел. Кемгәдер кирәк. Кемгәдер кирәктер. Кемдер сизми бит менә шул нәрсә чыннан да хәзер кирәк аларга, Без бит нәрсә алар белән бергә. Менә алдынгылар хәрәкәтен без зурлар балаларга ярдәм итә аны үстерергә. Бу бит балалар һәм остазлар хәрәкәте. Бу урта кеше без. Һәрбер проектта шуңа күрә безнең бар балалар дирекциясе әйтик. Һәм алар зурларга булыша. Алар үзләре катнашучылар түгел. Алар җитәкчеләр дә һәм шул мәктәпне алар да уза, без дә менә балалар белән бер дулкында булыр өчен гел алар белән киңәшләшәбез, сөйләшәбез. Әмма дә ләкин без бит популистлар түгел. Теге балаларга ошасын дип, главный еламасыннар дип, менә алар теләгән әйберләрне оештырырга дип кенә йөрмибез. Алардан тәкъдим без
бездән бер күпме юнәлеш, шуңа күрә бу гади аниме фест түгел. Анда аерым юнәлеш безнең татар халкы әкиятләре, мультфильмнары белән бәйле булды. Анда Су анасы да, Шүрәлеләр дә булды, Идегәй дә булды. Шуңа күрә менә икесен бергә кушып, альтернативалы форматта, кызыклы форматта, балаларга кызык форматта аны алып барабыз, аларны катнаштырабыз. Һәм менә минем өчен нәрсәсе кызыклы, сез моның теге җитәкче буларак менә бу отдел хәзер әлеге фестивальне ясый, бу отдел менә булай эшли дип түгел, ә сез үзегез нәкъ менә әлеге юнәлешне аңларга тырышасыз. Һәм үзегез катнашырга тырышасыз. Әйе, бу минем өчен дә бит яңа тәҗрибә. Мин үзем өчен күп әйберләр, күп яңа әйберләр өйрәнәм. Кайчан тагын диджейлык осталыгына өйрәнеп булыр иде. Һәм балалар моны сизә, бугай менә әле дә без очрашудан соң чыгып барабыз, Тимур абыйга кычкыралар, Тимур абый, без сезне яратабыз дип. Бу бит Мин дә аларны яратам. Ниндидер культ буларак та. Бу менә начар яктан әйтмим. Юк, культ, монда берни дә культ юк. Мин моны начар яктан әйтмим. Балалар сизә. Алар сизә һәм сез алар өчен чыннан да үрнәк. Теге менә ниндидер олы абый килде, безнең каршыда сөйләде һәм кайчан инде бу китер шундый эссе бит түгел. Бүлмәдә эссе булса да әймә, алар бәлки арганнардыр инде. Аларның сораулары калды һәм алар кулларын күтәреп ахырга кадәр әлеге сорауларны бирергә дип тырышалар. Чөнки сез аларга кызыклы. Чөнки алар да актив. Алар да актив һәм без алар белән менә бер дулкында, бер командада, бер хәрәкәттә. Хәрәкәт турында. Аны еш кына пионерия белән чагыштыралар. Сезнеңчә бу дөреслеккә якынмы һәм нинди уртак һәм үзгә яклары бар? Кеше ул гел бит ниндидер мисал Параллельләр эзли. Тели. Әлбәттә, олырак кешеләр аларның хәтердә ничек аларның пионер булганнары һәм без алдынгылар хәрәкәтен менә хәзер үстерәбез. Әлбәттә, өйрәнәбез дөньяда булган иң көчле, иң актуаль тәҗрибәсен. Монда пионерлар оешмасында, ләкин ул заманча булырга тиеш. Менә сезгә ошыймы бу чагыштыру пионерия белән? Яисә киресенчә юк бу? Юк, бу минем өчен табигый чагыштыру. Чөнки анда да булар, монда да балалар, анда да җырлар, монда да җырлар. Бу да оешма масса, бөтенесен берләштерә торган. Тегесе дә, анда да лагерьлар бар иде, монда да бар. Шуңа күрә әлбәттә бу нормаль, табигый чагыштыру. Ләкин пионерияны аны хәзер яңартып ясап булмаячак, чөнки заманасы икенче төрле. Без алдынгылар хәрәкәтен булдырырга тиеш. Ул яңадан туарга тиеш. Бу яңа оешма. Ләкин аның технологиясе, механика, механизм һәм әлбәттә алар пионер оешмасында бар иде, монда да бар. Ләкин форматлар үзгәреп торырга тиеш. Һәм пионерияда менә синең ничектер репутацияң начар булса, яисә син үзеңне дөрес тотмасаң, активист булмасаң, сине пионерлардан куып чыгаралар иде дип беләм. Алдынгылар хәрәкәтендә һәр теләгән бала да катнашучы була ала. Теге ул иң активы гына түгел, бәлки әлегә актив түгел, ләкин моңа тартылган балалар да хәрәкәттә була ала дип беләм. Дөрес? Әйе, иң мөһиме алар тартылсыннар, яхшылыкка тартылсыннар. Әйе, бәлки менә хәзер син теге укуда бәлки синең бер күпме авырлыклар бар. Ләкин тырышасың икән, телисең икән, син кушыл. Алга таба алдынгылар хәрәкәте ул менә бүгенге көнне балалар бакчаларында, беренче, икенче сыйныфларында укыган балалардан тора. Менә күз аллап карагыз. Бер әйбер син 14 яшьтә кушыласың алдынгылар хәрәкәтенә. Икенче әйбер син шул хәрәкәттә 6-7 яшьтән башлап. Безгә сорау бирәләр, ничек сез әтиәниләр белән эшлисез дип. Төрлечә эшлибез. Ләкин менә иң зур эшебез ул аның нәтиҗәсе 15 елдан күренәчәк. Чөнки без эшләгән әтиәниләргә бүген 6 яшь, 7 яшь, 10 яшь. Менә алар үскәч, менә шул вакытта гына, шул чакта гына
без күпмедер күрәчәкбез эшләнгән эшләргә нәтиҗә. Һәм инде интервьюбызны тәмамлап, кичкенә генә блиц форматында сораулар бирәсем килә. Карьерама яисә гаиләме? Бүлмим. Бөтен гаиләбез белән без хәрәкәттә, алдынгылар хәрәкәтендә, сәләттә бүлеп булмый. Бу бер. Сез инде студентлар лигасында эшләдегез, министрлыкта эшләдегез, сәләттә эшләдегез, алдынгылар хәрәкәтендә эшләдегез. Менә вазифа биеклегеннән түгел, жан халәтеннән кайсында иң үзегезне күбрәк тыя идегез? Мин шул ук Тимур, балачагым сәләттә. Сәләт хәзер минем өчен ул фикерләү рәвеше, дөньяга карашым. Студентлар лигасы минем аспирантурада укыган чак, студентлар белән аралашкан чак, күп кенә яңа профессиональ сыйфатлар тупланган чак, яңа тәҗрибә. Бу зур тәҗрибә һәм шиксез рәхмәтем. Алдынгылар хәрәкәте ул бүгенге көнне минем өчен яшәү рәвешем. Шуңа күрә һәрберсенең үз асылы. Сезгә 14 яшь булганда үзегезгә нинди киңәш бирер идегез? Эшләргә, рәхәтләнеп, эшләргә. Бер дә эштән куркмыйча дәвам итәргә. Сез булай да бит курыкмыйча эшләдегез, бәлки теге киресенчә нәрсәнедер эшләр өчен. Барсы белән дә канәгать. Әйе, тормыш шул бит берничә эпизод түгел. Ул күп кырлы. Ул тиге әйтәләр линия жизни. Бу бит линия түгел. Тиге әйтәләр, Эйнштейн әйтә, все относительно. Все относительно. Тормыш фәлсәфәгез нәрсәдә? Мәхәббәттә. Без ниһаять кашырып булырлык урын таптык. Нәрсә бүләк итәбез бүген? Бүген бүләк итәбез кием, Мерч дигәнем. Заманча. Заманча кием, алдынгылар символикасы белән бергә. Шундый үзегез күрерсез, тапсагыз әлбәттә. Тапсагыз ие. Без хәзер Идел яшьләр үзәгендә һәм безнең менә сул якта Идел яшьләр үзәге, футбол полисы дип әйтәләр. Микән? Әле каршыбызда микән? Менә сезгә шундый футбол кырыннан ерак түгел. Әйе. Шундый кичкенә генә подсказка калдырыйк. Булды. Әйе. Качырабыз? Качырабыз. Безнең интервьюбыз тәмам. Рәхмәт сезгә бик зур, Тимур абый, шундый тыгыз графигыгызда безгә әзрәк вакыт бөлеп биргәнегез өчен. Сиңа рәхмәт. Менә бүген бит Казанда да булдык, сменага да барып кайттык. Сезнең көнегез белән әзрәк кенә булса да яшәдек. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бергә булыйк һәм бердәм булыйк.